Исәнмесез, җыр моң сөючеләр. Сезне Илеш телевидениесендә эшләп килүче чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы сәламли. Сезгә ямьле кыш аенда күтәренке кәефләр теләп, редакциябызга килгән җылы эчтәлекле тәбрикләү хатына күчәбез. Бүгенге җылы эчтәлекле котлау хатыбыз Югары Ярки авылында игелекле гомер кичерүче, алтын юбилейын билгеләүче Лиза Миргалим кызы Кабировага багышлана. Түгәрәк табынлы ныклы гаиләдә туып үскән, бер ояда канат ярган, тормыш сынауларында, шатлык куанычларында уртак итеп яшәүче кадерле туганымны, яраткан апамны Лиза Миргалим кызы Кабированы ихлас күңелдән ямьле кышлар алып килгән алтын юбилей белән кайнар котлыйбыз. Кадерле апам Исәмәт авылының Рузилә һәм Миргалим Фазыловларның тату, үрнәкле гаиләсендә көтеп алынган беренче мәхәббәт җимешләре булып якты дөньяга килә. Йомшак, киң күңелле, туган җанлы, ярдәмчел апам белән бәләкәйдән үк бик дус, тату яшибез. Әз генә күрешми торсак, бер-беребезне сагынабыз. Күрешкәч, сөйләшеп туймыйбыз. Апам туган авылыбызда урта мәктәпне тәмамлагач, Югары Яркәйдәге һөнәри училищеда пешекче һөнәрен үзләштерде. Хезмәт юлын Илеш коррекцион интернат мәктәбендә пешекче булып башлады. Һәм бүгенге көнгә кадәр сайлаган һөнәренә тугры калып, биредә балаларны тәмле аш-сулар белән сыйлый. Балалар апам пешергән ризыкларны яратып ашый һәм бик зур рәхмәтле. Шәхси тормышында да бик бәхетле апам. Олы Ялан авылы егете Җизнәбез Фазылҗан Шәйхөнур улы белән 29 ел иңне иңгә терәп, бик матур яшиләр. Берсеннән берсе чибәр ике кыз Алия белән Алинаны тәрбияләп үстереп, укытып, башлы күзле иттеләр. Шатлык сөйнишләре булып ике оныклары Айназ белән Аслан үсеп килә. Аларны тәрбияләүдә апамның да өлеше бик зур. Ул алар өчен изелеп, җан атып тора. Апамның кулыннан килмәгән эше юк. Гөлләр тама аның кулларыннан. Пешергән ризыклары телеңне йотмалы була. Кул эшләре, үстергән гөл чәчкәләре күзләрнең явын алып тора. Рәхмәт апам, изгелекле, олы йөрәкле булганың өчен. Безне һәрчак якты йөзең, ихлас күңелең, тәмле аш-суларың белән каршы алганың, акыллы киңәшләр биргәнең өчен. Матур юбилейың котлы булсын. Алдагы көннәрендә дә сау-сәламәт булып, куаныч шатлыкта, җан тынычлыгы, гаилә бәхете, тормыш иптәшең Җизнәбез Фазылҗан Шәйхөнур улы белән кадерләп үстергән кызларыгызның, üzülüp сөйгән оныкларыгызның уңышларына сөйнеп, аларның шатлыкларын уртаклашып, бәхетле, озын гомер кичерүегезне телибез. Киләчәктә тагын да зуррак гомер бәйрәмнәреңне бүгенгедәй шатлык куанычлар белән каршы алырга Ходай Тәгалә насыйп итсен. Әнием кебек якын минем апам, ягымлы йөз, йомшак сүзле син. Кечкенәдән синең назың тоеп, җылылыгын тоеп үстем мин. Юбилейың котлы булсын, апам. Йөзләреңдә бәхет балкысын. Изге, мәрхәмәтле йөрәгеңдә һич сүнмәсен кояш яктысы. Иң изге теләкләр белән сине яратып, сеңлең Зилә, кияүең Илгиз һәм кече туганнарың Зилия Вадид, Илсур Айсылу, Вильнар Вилена. Хөрмәтле юбилярыбыз Лиза Миргалим кызы, без дә сезне туганнарыгызның җылы эчтәлекле котлау юлларына кушылып, матур юбилейгыз белән тәбриклибез.
Сезгә таң җилләренең җылысын, көннәрнең яктысын, гомернең бәхетлесен, дөньяның бар шатлык куанычларын телибез. Тәнегез сәламәт булсын, йөзегездән шат елмаю китмәсен. Туганнарыгыз белән һәрчак шөгырдәшеп яшәргә язсын. Юбилейгыз котлы булсын.